Бүтін дөнья татар конгрессы бинасында Азнакай районы кешеләре үзләрендә чыгарылган авыллар тарихы, күренекле шәхесләргә багышланган китапларын тәкъдим итте. Очрашуга район башлыгы Марсель Шәйдуллин һәм басмаларны туплау эше белән шөгыльләнүче кешеләр килгән иде. Китапларны тәкъдим итү чарасында шулай ук Азнакай ягыннан чыккан язучылар, галимнәр дә катнаша. Ни өчен мондай очрашу нәкъ менә Азнакайлылар белән оештырылды? Чөнки республикада алар кебек туган як тарихы белән зур күләмдә шөгыльләнүче әлегә башка бер районда юк. Инде 30лап китап чыгарырга өлгергәннәр. Шундый күләмдә быел беренче менә шушы китапларны тәкъдим итү чарасы результатысы. Ни өчен Азнакай төбәге, Азнакай муниципаль районы шәһәре, авыллары тарихына багышланган презентация бу юкка гына түгел. Беренчедән, шушы Бөтен татар конгрессы бинасында үткәрелүе дә барлык татар дөньясына үрнәк итеп алырлык үзенең шушы авылларына, авыл тарихына һәм гомумән район тарихына багышланган хезмәтләр чыгаруы белән дә, шушы эшкә булган мөнәсәбәтләре белән дә татар дөньясында үрнәк итәргә була безнең Азнакайны. Монда әйтергә кирәк, күп районнарда китапны шәхси инициативадан чыгып тора. Китаплар үз акчасына пенсионерлар чыгара, спонсорлар ярдәм итә, кайсы вакытта районнар. Ләкин Азнакай районында 50гә 50 дип әйтергә була, чөнки монда администрациянең зур роле бик зур. Алар җыелып һәр вакыт һәр китапны өйрәнәләр, сыйфатын карыйлар. Һәм махсусаларның шурасы да бар шул тема буенча. Алар китапларны әзерләп, игътибар белән зур калынлы китаплар чыгарып торалар һәм районда һәм башка шәһәрләрдә презентация үткәрәләр. Шушы изге көн белән тәбрик итәм. Монда инде без бик зур делегация белән килдек. Безнең 15ләп. Безнең коллегаларым белән Азнакайдан бик шатланып килдек Казанга. Бүгенге очрашуга чакыруыгыз өчен тирән рәхмәтебезне белдерәбез һәм үзебезнең Азнакай төбәгеннән ихлас сәламнар җиткерәбез барыбызга да. Авыл ул тарихта, милләттә, безнең киләчәккә ак юлда. Татар халкының үсеш стратегиясын нәкъ менә авылларыбызны саклап калуга нигезләп билгеләргә кирәк. Бу юнәлештә эшне без китапларга мөрәҗәгать итүдән башладык. Бүгенге көндә җирлегебездә Азнакай турында чыккан китапларны яңа вакыйгалар, истәлекләр белән тулыландырып, туган як тарихын барлау, аның ачылып бетмәгән фактларын эзләү буенча максатчан эш алып барыла. Инде соңгы 3-4 елда җыелышып, төрле форматларда, төрле төбәкләрдә бу мәсьәләнең мөһим икәнен аңлау нык күренә. Шуңа күрә дә халкыбыз моңа бик рәхмәтле күренеп тора, сизелеп тора, чөнки шуннан да авылларның тарихын әгәр дә без бүген язмыйбыз икән, аның киләчәктә бәлки язырга да калмас. Шуңа күрә безгә тарихларны язырга, тарихны язуына түгел, шушы тарих нигезендә безгә яшьләрне тәрбияләүгә күчәргә. Чөнки күп кенә әйберләр тарихны халкыбызга җиткерү белән бәйле. Үзенең тарихы белән горурланмаган яшьләр әлбәттә киләчәктә татар мөхитен да тора алмаячаклар. Шуңа күрә дә безгә бүгеннән торып шушы тарихны барларга да аны халкыбызга җиткерергә. Һәр район менә Азнакай төбәге кебек әлегә шул дәрәҗәдә эшли алмый, кемнәрнеңдер җыелган багажлары бу дәрәҗәдә түгел, ләкин шушы юлда эшләүчеләр байтак, алар меңләгән. Без шулар белән хәзер инде шактый саллы хезмәтләр туплыйбыз. Татарстанның мөмкинлекләренә файдаланып бу китапларны чыгару активлашты. Менә шу шәйгерләрне хакимият башлыгы үзе башлап йөри икән. Без әлбәттә бик рәхмәтле. Бу авылдар тарихына түгел, бу гомумән шушы төбәкнең мөхитен, шушы төбәктәге рухи байлыкны туплауның зур бер өлеше. Азнакай районнары авыллары шәхесләре турында материалларны туплауда зур өлеш керткән кешеләрнең берсе тарихчы Марсель Гарипов. Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Ринат Закиров аны конгрессның татар халкына күрсәткән хезмәтләре өчен медале белән бүләкләде. Һәр төбәкнең шундай
muhterem şunday kişileri, tarihçileri bulsun idi. Ben şunday elimizde kalıp, rahmet sizge. Hürmetli Kongres a'zalari hamda qadrli qonaqaylar, bizning bu xizmatlarimizni shunday zo'r bayonimizga albatta men rahmatliman, chunki biz bu yerga tutunuvimizda aytib ketildi, sabab bo'lib endi bizning kitob qarni kelgan yetakchilarimiz bor. Ular bu ishni endi bizga yordam etmasalar, balki bunday qozonishlarga erishmaganda zo'r edi. Men aytasim keladi, mana bu yo'nalishda bizga albatta kongressda Albert Ahmedjanovda konferensiyalar kelib, ham endi Asarabiyni qaytib o'zining yo'qolgan o'g'illarining yerlerinde qarab birileri o'zi bir etargeç buldu. Түгәрәк өстәл янына җыелучыларга азнакайлылар тарихи китапларга материалларның ничек туплануы, эш барышы хакында сөйләде. Кызганычка каршы күп кенә якташларыбыз киндек каны тамган, туган нигезләреннән мәхрүм ителгәннәр. Аларның йорт җирләре генә түгел, авыллары да җир белән тигезләнгән. Азнакайыбызны еракларга таныткан сәхнә йолдызлары, Татарстанның һәм Россиянең халык артистлары Әсәров Шакиров белән Нәҗибә апа Ихсанова туып үскән Яңа Ташлаяр авылы бүгенге көндә җир йөзендә юк. Әлеге авыл урынында иген басуы һәм кайчандыр монда авыл булганнан искәртеп торучы зират кына торып калган. 2013 елда әлеге юкка чыккан авыл урынында истәлек, стела ачылып, тарих мәңгеләштерелде. Әлеге тәкъдим белән чыккан якташыбыз Әсәров Шакировка, ул безнең арадамда рәхмәт аңарга якынлык килгән өчен бик зур рәхмәтлебез без. Танылган артистларыбыз катнашындагы әлеге башлангыч районыбызда халык хәрәкәтендә әверелә. Юкка чыккан авыллар турында китап бастыру эше җәелдерелә. 20нче гасырда шәхси хуҗалыкларны күмәкләштерү, сугыш, ачлык, ялангачлык нәтиҗәсендә бик күп авыллар җир йөзеннән юк ителә. Азнакай районында гына да андылар 70тән артык. Районыбызның үзәкләштерелгән китапхана хезмәткәрләре югалган авыллар турында бай материаллар туплыйлар. Авыл халкы, чит җирләрдә яшәүче якташлар да кушыла бу эшкә. Киң җәмәгатьчелек ярдәмендә эзләнү эшләре алып барыла. Экспедицияләр үткәрелә. Нигат Музафаров, Илдус Гилажев, Марсел Гарипов җитәкчелегендәге иҗат төркеме, районыбыз башлыгы Марсел Зуфар Шайдуллин фатихасы белән җир йөзеннән юкка чыккан авыллар турында китап бастыра. Районыбызның Зур, Банки, Түбән Сукаеш авыллары тарихын ачыклауга багышланган. Аның кешеләрен данлаган 2011 елда чыккан Без Сукаеш тырышлары китабы район тарихы белән кызыксынучылар өчен аеруча зур бүләк булды. Китап үз халкы тарихын, нәсел тамырларын белергә омтылган һәркем өчен эзләү чыганагы булып тора. 2013 елда басылган Кәкер елга тарих һәм шәхесләр китабындагы тарихи чыганакларга караганда Кәкер елга авылына 1590 елда нигез салынган. Шул чорлардан бирле тарихи вакыйгаларда кайнап, заман белән янәшә атлаган авылларның берсе ул. Сугыштан соңгы елларда Советлар Союзы герое Александр Афанасьевич Казаков бу авылда машина трактор станциясе төзеп топка бастыра. Дистәгә якын авыл хуҗалыгы җитәкчесе чын җир уллары үскән бу авылда. Шуларның өчесе Гариф Галимов, Хабиб Баянов, Рудис Саляховлар Россия Федерациясының һәм Татарстанның атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре. Татар меценатларының 20нче йөз башында башкарган игелекле эшләрен тарихи китаплар аша укып беләбез. Бүгенге көндә дә изге гамәлләр башкарган эшмәкәрләребез күп азнакайыбызда. Шуларның берсе Миргазиян Дин Мөхәммәтов. Мәчет төзү, авылны төзекләндерү белән генә шикләнмичә, авыл тарихын чагылдырган Тормыш кыйблам камышлы китабын бастырып 2013 елда халыкка тәкъдим итте. Кечкенә авыл. Тарихы еллар чуңгылына кереп, нәселләр шәҗәрәләре бер-берсе белән тоташкан. Дин Мөхәммәтовлар фаслы еллар нәселеннән чыккан илнең батыр, игелекле улларын санап бетерлек түгел. Китап хезмәт кызыл байрагы иясе, укытучы, заманында Габдулла Тукай белән очрашуга ирешкән Зөфәр Мортаза улының тарихи язмаларына нигезләнгән. Киң җәмәгатьчелекнең игътибарын авыл тарихы бүлегенә юнәлтмичә булмый. Бу юнәлештә әлбәттә туган төбәгебезнең тарихын киң масштабта өйрәнүче Марсель Гарипов язмалары уйланырга җирлек тудырды.
автор түзүші тарих төпкеліне түшіп, хәтта алтын урдашырына барып жетіп, Урманайның һәм шушы төбәкнең кайчан, ничек барлыкка килүләре турында ышанычлы материал туплады. Китабыбыздагы мең санаклы урадаш бинәселеннән алып Казан Фарби, Ураз улы урман турындагы фикерләре әлбәттә иҗади бәхәсләр тудырыр дип өметләнәм. Тарихыбызны ачыклауга ярдәм итүче авылдагы нәселләр буыны чылбырын дәвам итүче шәҗәрәләребез инде бар. Аларны шушы китап битләренә кертеп балаларыбызга, оныкларыбызга киләсе буынга ядкар итеп калдыру максатында куйдык. Заманында авыл тарихы белән кызыксынучы ил картларыннан ишетелгән фаразлаулар да биредә урын алды. Әлбәттә, галимнәрнең хезмәтләренә таянырга да мөмкинлек булды. 2010-2013 елларда Альберт Әхмәтҗан улы Борһанов Урманайга килеп, зираттагы гарәби язулы татар эпиграфик ядкарларны, мәктәп музеенда сакланучы экспонатларны җентекләп өйрәнде һәм тарихи язмаларының берсендә авылыбыз зиратындагы 1820 елдагы кабер ташлары турында мәгълүмат бирде. Тагын бер фактны атап үтмичә булмый. Самара губернасы архивындагы материалларга нигезләнеп, авылыбыз мәчетенең имамнарының да тарихын ачыкларга мөмкинлек туды. Һәм бу тарихи факт безгә мәчетнең 180 еллык тарихы барлыгын искәртте. Һәм бүгенге көндә авылда шушы датага багышланган чарага әзерлек бара. Очрашуга килгән Азнакай ягыннан чыккан язучылар, галимнәр үз бәяләрен бирде, фикер тәкъдимнәрен дә җиткерде. Күптән түгел генә булып кайттык. Азнакайлар үзләренең җиреннән чыккан колхоз рәисләренә, шул ук вакытта бүтән өлкәдә эшләгән шушындый танылган шәхесләренә хәзер истәлек такталары куя башладылар. Әлемне без бер көнне генә үзебезнең якын дустыбыз арабыздан киткән Йолдыз абый Гөләҗевкә истәлек тактасы ачтык. Һәр эштә районның җитәкчесе бу ялагайларны үзе башлап йөри. Шул вакытта гына районнарда эш бара. Шул вакытта гына біз милләтне тәрбия алабыз. Бик зур эшләгәнсез, рәхмәт сезгә. Мин менә бу китаплардан югалган авылларны бик игътибар белән укып чыктым. Теге күздән яшьләр килеп, кайберләрен мин аны хәтерлим дә. Әйтик, Стәрлебаш авылын хәтерлим мин. Безнең Балташтан бу бүлмәгә барганда кинәт калкып чыгалар урман эченнән. Стәрле елгасының башы шунда бер генә урам юл, ике шуның уртасыннан машиналар йөри, шоссе, бүлмә шоссесі. Ап-ак таштан эшләнгән, бик матур юл иде. Менә шул авыл күз алдында качканын хәтерлим. Алар безнең авылга төшеп утырды һәм башка авылларга менә авылларның язмышы әлбәттә бу китапта менә шул кән авылларның язмышы бик әйбәт бирелгән. Нинди мәгънә салырга мөмкин менә бу очрашуга? Бит һәрбер әйбернең очрашуның мәгънәсе бар аны. Нинди мәгънә саласыз? Нәрсә дигән сүз? Әгәр дә татар кешесе үзенең районында яшәсә, шул район белән гурланса, үзенең әти-әнисенә, бабасына хөрмәте булса, менә бу китапларны эшләгән кешеләргә чын күңелдән хөрмәт итәчәк. Әгәр дә ул чыннан да татар кешесе булса, монда сүз бара татар кешесе турында. Нәрсә әйтмәкче булам? Иң зур мәгънәсе менә без сөйләргә яратабыз. Эшләп исфат итү бик авыр була. Мин аны язам да, сөйлим дә. Сүз сөйләмә, эшләп күрсәт диләр. Менә ямагат. Менә бу әйберне күргәннән соң әйтәсе килә. Сүз сөйләнгән түгел бит. Эшләнгән. Эшләсеннәр татарлар бөтен җирдә шулай. Менә ул авыллардагы зиратларны торгызу татар кешесенең ничек яшәгәнен, кайда яшәгәнен Рәсәй буенча таралган авылларда белергә тиешләр. Аларның балалары әйтергә тиеш, безнең әти-әниебезнең, бабаларыбызның җирләре бу, сезнең урыс җирләре генә түгел дигән фикер шушы зиратларны торгызу аркылы килеп чыга. Мин моны ничек сөйлим сезгә, җаным белән. Менә барасың чит төбәкләргә, татар авыллары юкка чыга, зиратлар юкка чыга. Кайткан кешеләре белмиләр кайдаларның әти-әниләр, бабалары күмелгәнен. Менә шуңа күрә татар конгрессында күтәрергә кирәк. Россия буенча сибелгән татар авылларының зиратларын, авылларның исемнәрен нәкъ менә ничек Мирза Зөфәр эшләп куйды,
Şulay işlep күрсәтергә кирәк. Менә шулай эшләнә ул. Аның тәртибе шундый ди. 90-нчы елларның башында ук кайбер әүләләр дер селкенеп торганда, партия нәрсә әйтер дип торганда, Азнакай районында Татарстанда беренче булып татарның бөек борынгы шәхесләрнең исемнәрен урамнарына бирә башладылар. Башкалар куркып торганда, бернинди рөхсәт булмаганда. Азнакайда Сөембек урамы бар бит? Бар. Калгалида бар мендә? Бар. Калгалида барында. Казанда юк. Казан әле 30 ел көтеп тора, кертә алмый шуны. Бернинди күрсәтмә бирмичә уланы шулай эшләп. Башка районнарда әле безгә рөхсәт бирмәсләр микән, күрсәтмә бирмәсләр микән, рөхсәт бирелер дип яраклашып утырганда, аннан бернинди рөхсәт көтеп тормыйча, Азнакай хакимияте беренче татар гимназиясын оештырып җибәрде. Менә бер генә чагыштыруны китерик. 90-нчы еллардан соң 10 ел, 15 ел, менә хәзерге теге телебезгә мәктәпләргә һөҗүм башланганга кадәр мөмкинчелекләр булганда, 18 татар районында, район үзәкләрендә бер гимназия ачылмады. Көтеп утырдылар, куркып утырдылар. Азнакай курыкмады. Азнакайның әле ачыкланмаган, аның әле куюсының, тарих куюсының иштәлеккә кереп, әле шурфны аскарак төшереп, тарихны тәки үзенең киндек, татар халкының тарихының киндегенә бәйлисе бар, Алтай киндегесенә. Шуннан тардыла ул җеп, Азнакай җебе. Һәм Азнакайның әле ачылмаган, әле билгеле булмаган, әммәдә киндә хәзер дөрес әйтергә була, 3000 еллык тарихыбызның татар халкының шушы Алтай киндегесенең бер җебе шылбыры шушы Азнакайда. Менә Азнакайга шушы күзлек белән карарга кирәк. Хәзер инде икенче яктан мин инде дөнья күләмендә әйтәм. Азнакай ул региональ масштабта гына аңлау, аны уже билге булмый алыр. Мондый менә табышлар, мондый нигез салынган, фундаменталь нигез салынган хәзер бу тарихның казып, күрсәтеп, аңлап бетерүчен аны дөнья күләмендә чыгарга кирәк. Билгеле район буенча тарихны язу яхшы иде. Әмма татар бит бер районда гына яшәмәгән. Барлыкка килә күрше якка бәйле мәсьәләләре һәм киңрәк итеп язу. Мин мәсәлән үземнең фәнни карьерамны башлаган вакытта моннан 34 еллык шундый вакыт язган идем. Татарстанның көнчыгыш районнарының тарихы буенча гомуми рәвештә. Һәм бүген дә әйтәләр, ул эшне дәвам итәргә кирәк. Беренче чиратта хәзер без күбрәк кулланабыз 16-нчы, 17-нче, 18-нче материаллар. Төпкә төшмибез. Төпкә төшмәүнең сәбәбе берсе Татарстан археологиясе күбрәк Болгар кебек ире шәһәрләр тирәсендә генә кайнаша. Авыл археологиясе юк Татарстанда. Альберт Бурханов бит ул фәшәкс кенә шау бирә торган. Аны бер генә кеше эшли алмый. Димәк, Татарстан Фәннәр академиясенең археология институты авыл тарихына йөзләп борылырга тиеш. Хәзер алып барырга, фәнни экспертиза ясарга һәм шуның нигезендә авылның тарихын борыңлатырга мөмкин. Бүгенге көндә кызганычка каршы меңләгән, дистә меңләгән авыллар юкка чыгып бара. Ул татар авыллары гына түгел, башка милләтләрнеке. Соңгы 30 елда Россия җирендә 40 мең авыл юкка чыккан. Киләчәктә 3тән 1 калган авылларның, алар 53 мең. Шуларның 3тән 1 тагы юкка чыгу алдында тора. 10 кеше һәм аннан кимрәк авыллар. Бигрәк тә Азнакайларның менә юкка чыккан авыллар турында тарихны күтәрүе бу әйбернең тирәнлеген аңлата. Бу авылларның юкка чыгуы авылларның юкка чыгу тарихына түгел. Милләтебезнең юкка чыгу, уттанга атлау адымыда. Мин даже күз алдына да китерәсем килмәй, бүгенге көндә минем туган авылым исән булмаса, җир йөзендә булмаса, мин үземне ничек итеп тояр идем? Мин аны даже күз алдына да китерә алмыйм. Бит күпме кешеләр шулай шушы фаҗигага дучар булдылар. Һәм күпмеләр шуңа дучар булырга торалар. Татар авыллары тарихы ул татар авыллары тарихы гына түгел. Бу ата-бабаларыбызның тире һәм каны белән сугарылган безнең яшәү җирлек тарихы.
Азнакай районы җитәкчелеге халык белән берлектә киләчәктә дә тарих битләрен барлауны дәвам итәргә җыена. Бу эшкә алар яшь буынны да тарта. Менә шушы Сөембикә урамын, Алла бирсә, Азнакай арбаты итеп Сөембикә урамын ясаячакбыз. Һәм менә Мәхмүд Хасанов белән Сөембикә урамы кисешкән урамында Махсус барыш идеясы белән менә без Татарстанда шулай берничәләрдән безне үз әзрәк кенә үтеп киттеләр инде. Әниләргә һәйкәл булырга тиеш. Бүген әниләрдән дә изге кеше юк. Аны онытмаска кирәк. Менә балалар өчен, халык өчен менә шу әниләр һәйкәлендә менә шушы Сөембикә урамына Алла бирсә, Сөембикә исеме дә бит ана белән бәйле. Менә шушы әйберендә эшләп куярга Алла бирсә, ышандырабыз.